кулга төшерергә кирәк бит әле. Татарча китапларны кайдан сатып алырга була? Бүген укучылар нинди китапларга өстенлек бирә? Китап ничек туа? Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче милләт вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә эшләнгән Тел сагында дигән махсус проектның бүгенге чыгарылышында сүз әнә шулар турында булыр. Бүгінгі көндә Казанда 70-тән артык китап сату кибете бар. Биредә татар телендә язылган китаплар саны да бихисап. Шунсы уңайлы, теге яки бу китапның барлыгын, юклыгын шалтыратып кына белеп була. Булмаган очракта белем шишмәсен заказ буенча алып кайталар. Шулай да татар телендә язылган китапларны беренче чиратта каян сатып алып була? Без Татарстан китап нәшриятының кибетендә һәм биредә татар телендә язылган китаплар сатыла. Биргә килүче һәркем, яшьләр булсынмы, өлкән яшьтәге әби-бабайлармы үзләренә ошаган китапны сатып алырга мөмкиннәр. Гомумән, Татарстан китап нәшрияты китапларны китапханәләргә тарата һәм сатуга чыгара. Безнең Татарстан китап нәшриятында үзенең Казанда үзенең эш кибете бар. Ул Декабриста урамы 2нче йорт, Бомон урамы 19нче йорт һәм Бомон урамы 51нче йортта урнашкан. Моннан кала безнең 1000дән артык контрагент бар. Безнең иң теләп, иң күп алына торган китаплар ул балалар китаплары, балалар өчен китаплар. Менә карап үтик, менә бу иң соңгы чыккан безнең китаплар мөмкиндә. Русча китаплар бар, татар телендә китаплар бар. Нәкъ бәтнең балалар фольклоры, шулай ук җыелма уен күптән басылмаган булган һәм бүгенге көндә шулай ук күпләр сорап алалар. Кахва көткән арада сез күңелегезгә хуш килгән китапны кулыгызга алып укый тора аласыз. Ә инде кахва көткән арада мин бирегә балалар белән килүчеләр саны да шактый булуына инандым. Китапның кечкенә һәм җиңел булуы да бик мөһим, аеруча үзең белән китапны юлга аласың килсә. Якынча 3 ел элек Казанлылар журналы менә мондый уңайлы кесә китаплар чыгара башлады. Рөстәм Госманович, каян барлыкка килде мондый идея? Һәр чыккан китапның тиражы башта 2000 иде, хәзер инде 3000 тираж белән чыга. Бүгенге көндә 27нче китабыбыз типографиядә чыгып ята. Һәм бу китапларны шушы Татмеди бинасында урнашкан әдәби кафедан алырга мөмкин. Казанлылар редакциясеннән, шулай ук Татарстан Республикасының һәр районында урнашкан район редакцияләреннән алырга мөмкин. Казан буенча безнең китаплар киоскларда бар, вендинг аппаратларында һәм дөньяның тәсе кайтып пешмәгәннән, әйтик, Озон, Вайберс, Татмеди шоп кебек маркетплейслар аша да заказ ясарга мөмкин. Кесә китапларның авторлары төрле һөнәр ияләре, тормыш тәҗрибәсе булган ханымнар, әфәнделәр, хәтта яшь кызлар һәм егетләр. Һәрбер китапның үзенең темасы, аеруча мәхәббәт, сәясәт, көндәлек тормыш турында язылган. Китап кечкенә булгач, уңайлы, бер утыруда йотлыгып укып битереп була. Заманында язучылар да үзләрен китап чыгаручы ролендә сынап караган. Шундыйларның берсе балалар шагыйре, драматург Рафис Кырбан. 2010 елда Илһам дип исемләнгән нәшриятын ачып җибәрә. Китап чыгару белән мәшгуль була, ләкин 2021 елда Казан утлары журналына эшкә килә һәм инде тагын да күбрәк иҗатка бирелә һәм китап чыгаруга вакыты җитми башлый. Китап турында сүз алып баргач, китап чыгару процессын күрсәтми мөмкин түгел һәм инде биредә китап чыгаралар. Бу Идел пресс полиграфия нәшрияты комплексы. Биредә китаплар һәм журналлар чыгаралар. Китап чыгару өстендә тулы бер команда хезмәт куя. Биредә һәр кеше үз эшен белеп башкара. Беренче секция безнең кара тексты, аннары зәңгәр краска накладывается, аннары кызыл и в последнюю очередь желтая краска. И в итоге вот из 4 красок получается у нас цветная краска. Аккиягазда менә шундый 4 краскадан килеп чыга, шундый гына матур обложкалар. Ак кагазга кара буяу төшкәч, китап битләре формалаша. Китапны тегеп әзерли башлыйлар. Ә менә монда инде тышлыклары әзер булган китаплар күрергә мөмкин. Тиздән әлеге китаплар кибет киштәләренә озатыла. Яшерен батырын түгел, бүгенге көндә китапларны телефон яки компьютер аша да укырга мөмкин. Шулай ук Озон яки Валберес аша да заказ ясап була. Ләкин татар телендә язылган китапларны маркетплейста сатып алып буламы соң? Без тикшереп карарга булдык. Әйе, Озонда яки Валбереста татар телендә язылган китаплар бар. Хәтта балалар өчендә кайбер китапларга ташлама да каралган. Кем ничек тели, вакытлары тыгыз булса, китапны Озон яки Валберес ашагына сатып алалар. Сәгатьләр буе китап кибетендә югалып, баштан аяк китап киштәләренә чумып, белем шишмәсенең исен яратучылар да бар. Кемдер китапны телефон ашагына укый, ләкин кызганыч, бу очракта күзгә зыян килә. Ничек кенә булмасын, китап белем шишмәсе. Дидән Әшмәтдинова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.